Есенімсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Подсолнухи поселогында яшәүчеләр юллар өчен көрәшне дәвам итә. Алар Татарстанның югары судына дәгъва белән чыкты. Чаллы шәһәре сәүдә үзәкләренең берсендә янәдән коронавирус инфекциясеннән вакцинация ясау башланды. Табибларның эшен ничек оештырылган һәм COVID-19дан прививка ясатырга теләүчеләр күпме? Шолда Кама ярым марафоны узды. Ярышларда Татарстан, Удмуртия, Башкортстан, Мәскәү өлкәләреннән меңләп спортчы катнашты. Подсолнухи поселогында яшәүчеләр юллар өчен көрәшне дәвам итә. Активистлар республика хакимиятен субсидиар җаваплылыкка тарту нияте белән Татарстанның югары судына дәгъва белән чыкты. Суд карары буенча поселокта яшәүчеләргә төп юлдан тыш тагын 20 урамга асфальт салырга тиеш булалар. Әмма бүгенге көнгә кадәр аларны ясаучы юк. Теманы Лилия Хабибҗанова дәвам итә. В дождливый период образуется просто болото, большая лужа. А сейчас, как только дожди закончились, здесь просто пыль. Җиңүнең 70 елга урамын Подсолнухи поселогында яшәүче һәркем белән. Иртә яз биредә йөк машиналары батып чыга алмыйча ятты. Җиңел автомобильләр турында әйтеп тә торасы юк. Поселоктан чыгу авыл халкы өчен зур сынау, ди Марат Латыйпов. Таких улиц здесь множество, ниже еще хуже, потому что там склон, и поэтому туда вся вода, вся эта влага стекает. Вот. Проблема не решается должным образом. Тукай администрациясе белән поселок халкы 3 ел ярым элек үк судлаша башлый. Ул вакытта ярый эшкә Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин алынды. Ниһаять поселокны шәһәр белән тоташтыручы машиностроительная һәм Подсолнухи урамнары төзелә. Тик документта теркәлгән тагын өстәмә 20 урам ясалмыйча кала. Получается так, что люди, оставляя свои машины на этой центральной улице Подсолнухи, идут пешком до своих домов, до своих участков в сапогах, с сумками, с детьми на руках, по несколько сот метров для того, чтобы пройти вот эти вот грязевые преграды. У людей есть проблемы. У нас есть Нива, и мы вытаскиваем постоянно из грязи, луж. Поэтому проблемы есть. Но в первую очередь сейчас проблемы с освещением. Освещения нет, это кошмар. Собак сбивают. 1,5 года назад по инициативе Александра Бастрыкина, председателя Следственного комитета Российской Федерации, было возбуждено уголовное дело по статье «Халатность» по поводу транспортной инфраструктуры в нашем микрорайоне Подсолнухи и Рябинка. И за 1,5 года местный следком до сих пор не нашел виновных по этой статье. Расследование проводилось, всячески были вызваны мы как свидетели по этому уголовному делу, но так дело не продвинулось с мертвой точки. Ни өчен юллар төзелми дигән сорауга Тукай районы хакимияте бюджет акчалары каралмаган дип җавап бирә ди поселок халкы. Алар республика хакимиятен субсидиар җаваплылыкка тарту ниятеннән Татарстан югары судына дәгъва белән чыкты. Хәзер алар Подсолнухи һәм Рябинка поселокларында 20 урам урынына 34 урамда асфальт салуларын таләп итә. Лилия Хабибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Чаллы шәһәре сәүдә үзәкләренең берсендә янәдән коронавирус инфекциясеннән вакцинация ясау башланды. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел генә Казанда да өстәмә пункт ачылды. Табибларның эшен ничек оештырылган һәм COVID-19дан прививка ясатырга теләүчеләр күпме? Хәбәрчебез материалында. Вакцинацияләүнең бу мобиль пункты чалларга инде таныш. Бүген ул үз эшен яңадан башлап җибәрде. Элеккеге кебек үк бирдә шәһәр шифаханәләреннән табиблар кизү тора. Әйтик, дүшәмбе көне коронавирус инфекциясеннән прививканы 3нче поликлиника медиклары ясады. Чаллар вакцинацияләүнең мобиль пункты ачылуга уңай карый, тиз һәм чиратсыз ярдәм итәләр ди алар. Удобно, что я слабоходящий, значит, я много не хожу. Сразу зашел и попал, и сразу меня приняли. Вот это я хочу положительно высказать. Долго ждали своей очереди? Нисколько. Я с машины, дочь привезла, сразу попал к врачу. Вакцинация үткәрү өчен барлык шартлар да тудырылган. Кагыйдәләр шул ук: табиб карый, консультация һәм аннан соң гына прививка. Әгәр пациентка вакцина ясарга ярамаганлыгы ачыкланса, прививка ясалмаска да мөмкин.
Делаем спутник Ви, двухкомпонентную прививку. Сделали 10 людям сегодня уже с 11 часов. Так, противопоказания обострению хронических заболеваний, гипертонический криз, температура. Барлык теләүчеләр прививканы тирешчурат тәртибендә алдан язылмышыгына да ясый алалар. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС булырга тиеш. Вакцинацияләүнең мобиль пункты эш көннәрендә 11-дән 17 сәгатькә кадәр эшли. Икенче компонент артыннан пациентка беренче вакцинация вакытында мобиль пунктта кизү торган поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк була. Бүгенге көндә Яршолыда 300 меңнән артык кеше прививканың беренче компонентын ясаткан. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Юалыклар. Шолыда Кама ярым марафоны узды. Ярышларда Татарстан, Удмуртия, Башкортстан, Мәскәү өлкәләреннән меңләп спортчы катнашты. Кызу көнне аларга иң күбе 21 километр дистанцияны үтәргә кирәк иде. Марафон турында тулырак киләсе сюжетта. 30 градуслы эсселек, асфальт кызган. Ярышта катнашучылар өчен җиңелләрдән түгел. Ярышлар 3 этапка бүленеп уздырылды. Спортчыларга 3, 10 һәм 21 километрда 100 метр дистанцияны узарга кирәк булды. 10 километр дистанциядә беренчелекне Олег Сидоров яулады. Ул аны 33 минут 39 секундта үтте. В такую погоду бежать 21 км нерентабельно. Тем более я только выступил 3 дня назад на другом чемпионате намного короче дистанции. Поэтому это для меня более-менее хорошая тренировка. 21 километр дистанциядә финишка беренче булып Ирек Мөбәрәкшин килде. Әлеге аралыкны ул 15 минут 30 секундта үтте. Искәртергә кирәк, ул узган елда Кама ярым марафонында катнашкан була. Тик ул чакта 7нче урынны гына яулый. Хатын-кызлар арасында беренче урынга Камила Шәмсетдинова лаек булды. Бу аның икенче җиңүе. Специально готовился. Я в том году чувствовал, что если при должном желании, можно подготовиться и выиграть. План себе поставил и сделал. А как вы думаете, марафон бы смогли пробежать? Для марафона нужна определенная подготовка. В принципе, да, мог бы. Мне понравилась и дорога, и вся трасса, погода. Классно было, мне понравилось. Возникли ли какие-то трудности во время забега? Нет, я старалась бежать в одном темпе с самого начала, так и добежала. Это ваш первый забег или нет? Нет, это не первый забег, я здесь уже выигрывала в прошлом году. Кама ярым марафонында Россиядә меңнән артык спортчы катнашты. Мы здесь стартовали в парке Гренада, бежали по проспектам Хасана Туфана и Шимбике. То есть, по сути, это практически минимально затронуло дорожное движение города, тем более воскресное утро. Даже вот многие гости там с других городов, приезжая, говорят, что очень грамотно была построена трасса. Кама ярым марафоны кысаларында балалар да үз көчләрен сынады. Аларга 300 һәм 600 метрлы дистанция әзерләнгән иде. Ярышларда 122 нәни спортчы катнашты. Иң сабырларына һәм җитезләренә медаль, диплом һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырдылар. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. НГЛУ имени Добролюбова ждет абитуриентов. Изучение 3 иностранных языков на любом направлении подготовки. Ждем вас в приемной комиссии по адресу улица Минина, дом 31А. НГЛУ – ваш путь к успеху. Центр занятости населения приглашает 11 августа с 10 до 12 часов на городскую ярмарку вакансий. Ждем вас в ДК КамАЗ.